әлеге мәңге бітмәс мұғжиза шығанаға. Әни құллары ең емшақ құллар, әміне шул құллар пішірген ризық, меніңше дүниеде ең тәмлі ризықтыр. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі креш тапшыруы һәм бізде қонақта бүгін әнилер һәм бәбилер деп әйтәсе килә. Шынлыкта исә минем уң ягымда бүгін шынлап та әни, инде дәвәни, әби сатсамысы әйтергә тиеш түгел име мин. Кирәк. Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз, эстрадабыз йолдызы Хания Фәрхи монда гаҗәп алкышларга кирәк. Рәхмәт. Хания Фәрхи, хәерле көннәр. Хәерле көннәр булат. Инде әниләр, бәбиләр дип әйткәч, бик затка сызмыйк, инде ятим калдырмыйк бер кырыйда гына менә басып торучы янәшәмдә әлеге шибәр, тез буйлы, тез гилле бу кызны үзегез әйтәсезме, үзем әйтимме? Хания Фәрхинең олы кызы Алия, бик уникаль кунагыбыз Алия, хәерле көннәр. Чөнки инде миңа билгеле булганча, Алияның әле моңарчы бер төрле шоуларда да күренгәне юк. Юк. Бу сезгә кызык булырдыр дип уйлыйм, кадерле тамашачылар. Димәк, тәмер катсамсыз, нинди бүләкләр белән килдегез, мен шундый тыйнагым һәрвакыт. Кызым баштан мин башлыйм инде. Карал, бүрелеп тора әнисеннән алдарак узып. Әниләр һәм бәбиләр. Инде кадерле Булат, тәмле көрәш, шоу тапшыруы. Тамашачыларыбыз. Ничек диләр әле, май шиләге тышынан билгеле диләр. Менә бу бал. Төрлесеннән. Чөнки мин Башкортстанда яшәгән туган кеше буларак еш кайтам. Менә монысы Пензадага мин бик бай яшим, Аллага шөкер, нәрсә белән бай. Ой, карап торайм. Дуслар белән Хания патагын мактанады, мактанмыйм, горурланам дусларым белән. Менә Пензада Камил Абдуллович шушындый балалар. Чыгара Камил Абдуллович. Пенза якларында. Менә бусы Башкортстаннан кара бодай балы. Һәм дә инде менә монда юка балы. Астагысы әним менә безнең инде кызганча каршы авылыбыз юк дип һаман сөйлим мин аны. Район үзәгенә күчергәннән соң газ булса да пичне сүттермәде әним. Чөнки менә авыл ничек калды, минем Алиямы әллә нәрсә белән шаккаттырып булмый бит инде. Авылдан килгәндә әним ускулы белән ипине пешерә әлегә кадәр пешереп җибәрә иң кыйммәтле, иң тәмле бүләк. Һәм әлбәттә шушы пиштә, пиш пешеп беткәннән соң җәй көне кура җиләге пешкән вакытларда кура җиләген киптерә. Менә монда юбка чәчәге, мәтрүшкә, кипкән кура җиләге. Кипмәгән кура җиләге өйдә калды. Һәм менә шушыңыздан чәй эчәргә мөмкинчелек булачак. Бу бик шифалы чәй. Рәхмәт булар инде. Чәйне бездә чәй пешерү диләр бит инде. Аннары бал белән кабып чәй эчсәң, авырмыйсың Булат. Тапшыру тәмамлангач та без чәйне куеп җибәреп, самоварыбызны кайнатып булар белән чәй эчербез бүгән. Бик зур рәхмәт, Хания апа, кабул ителде бүләкләрегез. Алиядә буш куллар белән килмәгән. Мин дә башта бал алып киләс идем. Ярый әни белән. Сөйләштек тә шалтыратып. Сөйләшмәдек. Ну аннары мен әйтәм, әнидә бал күп, мен әйтәм, бүләкне, балны әни алып килер инде дип мин аны уйлап куйдым. Шуңа күрә мин сезгә атның дагасын бүләк итәм. Алтын. Бу дага сезнең тапшыруыгызга уңышлар алып килсен. Амин. Һәм сезгә үзегезгә бәхет алып килсен. Амин. Рәхмәт Алия. Кабул итәм. Авыр шын дага бит бу. Алтын дага. Мөмкин булса бер-ике генә сүз әйтәм. Ни өчен менә мин аны уйламадым. Алия белән сөйләшмәдек тә, мин иртән Мәскәүдән генә кайтып төшкән ана буларак. Ат арасында үсте Алиям. Чөнки 1 яшьтән инде мин калдырып китәргә туры килде әтимдә, Башкортстанда. Әтимдә кимендә һәрвакыт 3 ат булды. Атка ул утырып та, арбада да, шынада да шуңа үскән бала атлар. Димәк, Алиягә хәзер ат бирсәк, үстенә менеп атлар. Атлар җыны калганы барыңырды. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Атлар турында да, әтиләр, әниләр һәм бәбиләр турында без бүгән сөйләшербез, тапшырырбыз. Һәм әлбәттә, бик тәмле ризыклар да пешерербез бүгән. Тәмле көрәшебездә, димәк, игътибар экранга. Инде тәмле көрәшкә керешергә кирәк. Көрәшеп дип инде белмим бүген, көрәшү дөрес булыр микән, юк микән. Ләкин шулай нәрсәләр әзерләргә кирәк бирелгән ризыклардан.
Мен күбрәк Алия сиңа аңлатам инде. Һәм күбрәк синең яклы булырмы дип әйтәм, чөнки Хәния апаның пешергәнен мин күрдем. Рәхмәт. Биш бармаклар белән сыйлаган иде инде. Алия, син нәрсә әзерләмәкче буласың? Бу юлы синнән башлыйк. Мин бүген уха әзерлим. Так. Ул уха безнең тавык бульонында Уха пешереләчәк. испит уха буламы инде? Һәм шул тавыктан аннары салат ясыйбыз. Ага, аңлашылды, тавык пешереп алабыз да уха. Һәм берәр төрле салат кирәк булачак. Бик җиңел, бик тиз аңлатты. Төгәл, Хәния апа. Мин инде не Синең балык үрдәк. юк монда. Синең үрдәк. Минем үрдәк. Утка по-пекински диләр халык телендә, әмма мин аны бу үрдәк безнең татарча, чөнки бездә бит пентатоника Кытай җырлары белән татар җырлары бер үк, шуңа күрә менә Гамма шулай. үрдәк булачак. Татарча үрдәк. Татарча Халык телендә үрдәк. күбрәк. Пекинча булса Кытайда татарларда татарча. Татарлаштырабыз без аны. Бездә үскән тавык бит ул. Үрдәк дөрес. Үрдәк. Бу инде әзер, маринатланган. Ул теге бу уй белән йоклап алырга кирәк, аннары дөрес булыр диләр. Һәм бу очракта шулай ук соусны әзерләдем. Мин аны әйбәтләп шул соуста урап төн чыгардым да сезгә алып килдем. Бүгенге тапшырубыз безнең башланган. Әниләр көненә чөнки инде менә бу көннәрдә безнең әниләр бәйрәмен зурлап үткәрәбез. Шуңа бәйрәмчә истәл башлап. Бәйрәм дигәнне үзегез дә беләсез, бәйрәм ансамбле. Бәйрәм алып баручы. Байрамов. Менә башлыйк әлеге көрәшебезне. Табын өлгерсен өчен безгә үрдәкне беренче тыгыра кирәк. Шул. Ул инде үрдәк әзер, көтә үз вакытын. Үрдәкнең соусы турында гына әйтеп алыйм. Бу үрдәк тәмле булсын өчен гомумән кош итләре бит алар төшерәк була. Соя соусы. Без Алия белән башлыйбыз инде. Соя соусы, бал, майонез, әмма иң башта туз белән орга кирәк һәм әлбәттә аджика. Шуңа күрә мин тиз генә соңга калмаска, аш пешмәсә бит пешә димәле халык. Юк, кунак килсә ит пешмәсә бит пешә. Менә шуңа күрә шушы әйберне тизрәк кенә эшләп үрдәкне урнаштырып куярсың. Балы да кирәк иде. Балы да Мин кирәк. белән балын ничек кирәк теге ялтырап матур булып торсын. Тәм бирә, бик тәмле, аерым. Без бу вакытта аңлатып узыйк, Алия белән тавыкларны озатабыз суга. Ат барысында икесендә шунда. Тавык итеп пешеп чыгачак, ул безгә салатта кирәк булачак. Аның шупасында без инде аннан соң уха пешерәчәкбез, дуслар. Менә Син ярты эшең эштә беткән. беләсезме, профессия куян күренә. Финансист бит инде ул теге Сезнең кызыгыз финансист, Алия. финансист моны тавыкны пешерә дә шулпасы кала, калган тавыгыннан салат ясарга. Бер нәрсә дә әрәм-шәрәм битмәде. Төгәл барысы да. Сезнең иҗат юлыннан китмәде инде Алия алайса. Һәр хәлдә матур җырласа да. Кичкенәдән җырлады кызым. Минем белән гастрольләрдә йөрде. Әмма Не булышыммы? Дөресен әйтергә кирәк. Мин бик теләгән идем, аның бөтен яктан да мөмкинчелеге бар иде. Теләгән җырчы булуынмы? Актриса. Теге орысча имени Гнесинг диләр. Гнесинларны Мәскәүдә. Гнесинкага инде җибәрәсем килгән иде. Әйдәл үрдәк, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле башарга насыйп булсын, Ходаем. Амин. Менә булсын, җибәрәсем. Хоп. Ноша үрдәк булачак. Миңа менә моны тиз генә тишәргә шундый очлы таяк кирәк. Менә, ярыймы хәзер? Суши. Ишей, бу таяк белән дә булмаса. Теге Бу кабарып тормасын өчен. Әлбәттә, ул яхшы булмаячак. Менә Инде ашысы килә бурда. бисмилла итеп. Тутак ярыймы? Рататам, татам. Бәйрәм шәтам. Ага. Хәния апаның үрдәген без инде заттык мишкә. Пешсен өчен тәмле иттереп. Аллага тапты. Хәзер Хәния апаның эштә калмады диярлек. Салат турарга шулай бит. Нинди салат ясыйсыз Хәния апа? Салат, бәйрәм салаты. Ялгышмабыз, чөнки исеме юк. Бәйрәм салатсыз булмый. Дөрес. Бәйрәм. Без шулай күнектәге бәйрәм салатына ингредиентлар монда бар. Тәм бит барысы домашний заготовкалар бар. Алия бу вакытта балыкны турап, җентекләп сөякләреннән аерындырып, кылчыкларыннан, чөнки
Мин балыкны, уханы сөяксез яратам. Үзем дә һәм балаларым булгач, мин ухага семганың яки форельнең филесен гына йомшак өлешләрен куям. Кемдер бит әле тагын марлен дип пешерәсең дә, шул марлега салалар да марлен пешерәс. Юк, мин алай әйтмим. Бу тагын бер Беләчәкмен дигән кызым. Кем өйрәтте дисәр, үзем белдем диясең. Шулай да бар бит алаймы Хәния апа? Әйе, менә бәйрәм салатына мин дә тиз генә әйтеп алам, чөнки безнең вакыт бит инде эфир вакытыннан да кыйммәт вакыт әйбер юктыр. Әйе, шуңа күрә инде Хәния апа белә. Әйе. Монда инде безнең каклаган тавык бусы. Вакытына әйтеп турап, без аны иң беренчесенә Нигез итәбез. нигез салабыз шул. Бу катлы саат булачак. Әйе. Аңлашылды. Мин әле тагын бер әйтеп узыйм, безнең бүген тапшыруыбызда менә сезгә ярдәмгә киләчәк. Әле табаларыбыз да бар, безнең бик шәп кенә күреп торасыз, димме? Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы, Ашык акционерлык җәмгыяте. Ул инде безнең яраткан спонсорыбыз. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибетешдә алырга мөмкинсез. Кукмара мәрмәр өслекле инновацион савыт сабалары тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә. Һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Мәрмәр өслекле менә кастрюль, табак һәм чиннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз, Хәния апа. Субханалла. Әле тагын шунда әйтеп узыйк, менә Кукмараның име. Телләрегез телгә йокмый. Табаларын алганда. Әйе. Алия, сиңа да әйтәм. Әйе. Кызым, сиңа әйтәм. Ничәгә улым сиңа әйтәм, килдем син тыңламанда. Әйе. Карагыз, Кукмараның мәртәбендә шундый бар фирменный аның тамгасы, логотип Кукмара дип язылган. Бары тик сыйфатлы һәм чын Кукмара табалары гына алыгыз, дуслар. Менә әниң әйтте, бик матур җырлый ди. Алия җырлый. Алия. Безнең Аллага Кичкенә чакта җырлый идем мин. Нинди җырчылар иң беренче беләсең сирәле. Без ярар җырчыларны, йолдызларны инде без интервьюларда, әңгәмәләрдә күп тапкыр чакырмаларны бу хакта сорадык инде без. Гармон уйнауларында. Менә кызы, чынлап та. Әйе. Кичкенә чакта мин дә карты янында кала идем. Бездә карты иделәр инде дәвәнине. Һәм һәр көнне ул сыер савырга чыкканда мин җылый аның янына сыер савырга чыга идем. Иртән, кыш көнем ул, җәй көнем ул, җылый чыга идем. Һәм ул сыер сауганда мин шунда сыерларга концерт куя идем, җырлар җырлый идем. Аннары сыер сау беткәч, җылый мин әле картай белән көтүгә дә бара идем. Көтүгә барганда баруын барам икән, кайтканда күтәртәм икән, арып. Миңа Көне буе йөреп барып. Карты әйтә, үзең үз аяң белән кайтсаң барасың, үз аяң белән барып кайтмасаң өйдә каласың. Мин барам, үзем кайтам дип бара икәнемдә, барыбер аннары дәвәни картайдан күтәртеп кайтам. Шунда әби берәр сыерга ияр куеп, а? Юк, шундан соң бит инде мине атланы, шуңа күрә син авыр була башлагач. Алия авыр була башлагач атты менә бит. Имәндә икән бит шикләү кирсең, белдек хәзер барасың, бөтен серләр кишелә башлады. Иң беренче җырыңны, кызым. Әйт инде. Белмим бит. Мин беләм. Хәтерләмим. Кердем кар урманнарга. Нинди халыкның шушы җырын әйе. Җылата ул җырлап. Шуңа күрә. Шәгыле тиз генә кара урманнарга. Кермәдем аланнарга. Хәзер дик. Син инде үзеңә. Башка җайны яратаны гына җырласаң була инде кызым. Аннар күгәршин турында инде җыр бар иде. Күгәршин гөрлидер баласын уятырга, әлдә ярый дусларым бар күңелне юатырга. Менә искә килеп төшә икән. Ул бит балалык хәтере. Фамилияң хәзер ничек? Гараева. Алия Гараева. Афарин. Я, менә мин дә сөресем килә һәр вакыт. Әниләр калдырып китә бит инде. Хәзер дә инде андый бер күзәтелә, чөнки гастрольләр, чыгышлар, кичкенә балаларны калдырып китәләр әбиләргә, калдырып китәбез дип әйтик инде. Әйе. Бер калмадымы? Ну, кадр күңеле турында, көтә түгел инде. Әни ападан сорана, Әни гастрольләр. Үзем үсәмме? Мәңге бармаячакмын гастрольләргә дип. Әйе. Әйткән сүзләр булды шу. Юк, алай әйткәнем бар, әнигә үпкә юк инде ансы.
Әни гастрольдән кайткач мин әйне кочаклыйм да әни син ник укытучы гына булмадың дим. Ну менә шуңа күрә дә инде үзем җырчы сәнгать юлыннан китмәдем балаларымны шулай калдырып китмәс өчен. Мына тагы да кул чабарга кирәк. Афарин. Ну ул бит инде аңлашыла, әтиләр, әниләр, бөтен яшәүләре, эшләүләре балалар өчен генә. Һәм әнинең җырлап, эшләп йөрүләре дә ул бит инде безнең өчен, минем өчен һәм сеңлем Алсу өчен генә булган. Әле аңлагач, әле рәхмәт. Димәк, дөрес тәрбия алган балаларыгыз. Минем өчен иң авыры артистлар минем җанымны аңлый. Әнием кочаклап муенымнан йоклый, кулын алмый бит инде. Киткән чагыңда син мине зинһар өчен уят. Ничек шушып елан кебек уятмыйча чыгып киткәнемне белсәң, була. Чөнки бала елый бит, елап кала. Безнең көрәшебез монда кызганнан кыза. Шулай да мин бүген бик зур ярыш үткәрмәсәм дә барыбер сизеп торам. Минеке тәмлерәк булсын дип әнигә ярдәм итәргә Хәния апа. Зинһар өчен мөмкин. Петрова сегем шингә монда безгә таба кирәк булачак диде. Алия, сизеп торам, Кукмара табасы синеке. Кулланырсың, яме әйтерсең, арттырга килтергә менә монда. Бер нәрсә генә сорыйсым килә. Сез инде хәзер 4 буын бит инде әбиләрендә исәпкә алсак, буын кызлар дип әйтик. Сезнең 2 кыз, олы кызыгызның 2 кызы. Әни Фәния. Менә бармы шундый бер традиция бар, тик менә сезнең менә бер әбидән, сезнең әнигездән сезгә, сездән кызыгызга, кызыгыздан аның кызларына күчә торган менә яисә бер киңәш, мәсәлән, кызым һәрбер әни баласына әйтә торган. Хәзер инде Алия үз кызына әйтә торган шундый берәр. Бу киңәш яки бер традициядыр шундый. Аш пешерү ягыннан, гомумән тормышта. Аш пешерү ягыннан да һәм гомумән тормыш итү буенча да. Ну, тормыш итү буенча тыйнаклылык. Минем әнием нык сабыр, акыллы. Мин белмим, минем киңәшем Алиягә хәзерге шул хәтлектәге гипер актив дип әйтәләр бит инде балалар. Ошагында түзәлмичә тавыш күтәрсә, кызым минем сезгә бер кышында тавышымны күтәргәнем булмады. Дөрес бит инде кызым, аты дөрес. Сабырлык. Сабырлык. Так, аш су өлкәсенә килгәндә. Мин Бер төрле менә сезнең генә әкид нәселегездә, сезнең нәсел җибеннән шура белә торган берәр рецепт бар кызлар ягыннан. Мин әйтә алам, чөнки безнең якта бик уңайлы, бездә гомумән өйдә һәр вакыт кунак булды. Әтием бик кунаклар ярата иде. Менә аш шулпасына бөтен килеш кәбестә, бөтен килеш кишер, бөтен килеш суган һәм бездә кәлигә диләр. Ул ашы турма була микән? Шул хәтле тәмле, шушыларны кайнар килеш алып матур итеп өстәлгә утыртасың, бит инде ул икенче аш була, шулпага шунда ук тукмаш салына. Искитле тәмле ризык. Син пешерәсең аны? Юк. Нәбит. Хәния апа, димәк уңайлы өстәл әзерләү. Әйе. Бу традиция унутмаска кирәк, Алия. Юк, мин аның кәбестәләрендә әмнә кәлигә дигәнен югансын алып пешереп караган юк. Тагын берничә мизгелдән безнең булачак монда рекламага кадәр Хәния апа хәтерисмесез бәрәңге нәрсә эшләтәбез дигән иде. Бәрәңгене менә шу үтеп янына. Бәрәңге менә гөмбәдә бар. Алар бер-берсен бик яхшы туландырачак. Шуңа күрә аларны эшләтеп алабыз. Тиз генә менә 4 дип тә әйтеп булмый, менә шулай бик артык калын да итмичә генә. Нидә булырга тиеш түгел ул? Авылча нормаль кисәкләр белән. Майлыбыз без аны. Үзебез әлбәттә көнбагыш мае, әз генә туз. Минем затабыз янына. Тинчурин театрында эшләгәндә, Тинчурин театры халык телендә бит инде ислами апалар белән бергә гостиницада торырга туры килде. Шәйләр эшергә җыелыша идек бергәләшеп. Алардан да мин күп нәрсә өйрәндем. Рәхмәтләр яусың гына дип әйтәсем килә. Махмутова Ислами апа, Халила абый. Инде без моны хәзер озатабыз мичкә, синең нәрсә нигә эш бар, синең кыздыру эшләре башланып китәчәкме хәзер? Әйе, минем ухага мин әзерлим гөмбә белән суганны кыздырып алабыз. Һәм помидор белән сары борычны әз генә кыздырып алабыз. Кыздырып алабыз да ухага ташабыз. Әйе. Тавык пешеп чыкканнан соң. Буларның барысында без күрербез берничә минуттан соң, хәзергә тәмле көрәштә реклама.
Тәмле көрәшебез дәвам итә, исегезгә төшерәм. Бездә кунакта бүген Хания Фәрхи һәм аның кызы Алия. Көрәшәр бер-берсе белән кайсы уздырам дип юк, ләкин бер үттеге берсе күрмәгез. Бүген мин сезне көрәштермим, ниндер билге куймыйм. Бүген күңелле менә бәйрәмчә табын әзерләдем сезнең белән. Реклама вакытында кызлар шуны хәтмисегә икенче дә кызлар дип эндәшсәм ярыймы? Кызлар шуны хәтле өлгер булды. Монда шал күреп тәлгер булган бит нәрсәне әзерләп бетерәләр диярлек. Алия әйтеп булсын ди. Алия хапчакны алсаң да була инде кулыңа хәзер. Шыпырт кына мыштымы? Кыярны чыгарды иң мөһиме тёркадан. Салат өчен Угыштан дип әйтәбез инде. Угыштан кыярны чыгардым. Сырны угыштан һәм помидорны шакмаклап турадым. Булар безнең салатыбызга кирәк булачак. Һәм шулай ук ухага суган белән гөмбәне турап куйдык. Помидор белән татлы борычны без аны хәзер кыздырачакбыз. Монда безнең тавыкны аласына калды, шулай бит? Әйе. Яхшы, рәхимет кыздыра алсаң, кыздыра башласаң ярый. Менә монда арттырасың градусын. Хания бу вакытта шулай угыш белән эш итте, ләкин анда кыяр һәм сыр чыгармады. Алмады. Тавыкны турадым. Исланган тавыкны кукурузның яртысын салдым. Менә буларны без катлы салат була безнең хәзер. Катлы салат, аның янына кукуруз өстенә майонез, бер кат алма. Мин ни өчен монда килдем дуслар? Бу вакытта без шулай ук исегезгә төшерәм. Миштә безнең үрдәк ята, үрдәк кызынып, пешеп ята, рәхәтләнеп шуның янында аңа күңелсез булмасын өчен янында гөмбә белән бәрәңгене майлап, бұрышлап, тузлап, бұрышлап. Мин бүгенге теге тәмле көрәш янына тәмле киңәш дип тә әйтермен, чөнки мин еш кына Алиягә шалтыратам, кодагыйма шалтыратам. Аларда кунакта булып кайтам да, сезнеке шундый тәмле иде дип торган. Тәмле көрәш, тәмле киңәш дип әйтсәк тә бүген Алия ыстамаш суга. Субханалла балакаем. Кулларыннан гөлләр тама. Менә һәр ананың үз баласы аныкы гына бит инде. Иң акыллысы, иң уңганы, әйе. Иң уңганы, иң сабыры, иң матуры. Минем кызым Алиям. Асылыбыз да бар бит әле. Әйе, асында антмыйгали. Менә быелны бит сезнең гаиләдә кирешле, шатлыклы вакыйга. Шулда ул да булса, кече кыз, кечесе Алсу кияүгә чыккан диләр. Аллага шөкер, вакытында кыз баланы үстергәннән соң жүнле кияүгә узат. Жүнле кияүгә. Бүгенгә әле жүнле күренә, әлхәмдулиллаһи шөкер. Кайдалар хәзер, кайда яшиләр? Уфа каласында яшиләр, икесе дә студентлар. Булачак хәзер ничек дип әйтергә инде кияүбез. Татарча. Булачак полицейский дип. Улай ук хәтта. Кызыбыз Алсубыз шулай ук апасы юлынан киткән инде, финансист иде. Хәзер бер юлы икегә кияүгә чыгуның файдасы тагын булды. Юрист та булачак. Казандагысын калдырмады, Уфада. Бирсен Ходай. Бирсен Ходай инде алган белемнәре үзләренә янасын киләчәк тормышында ярдәм итсеннәр инде яшәргә, эшләргә. Алсубызды хәзер бит инде Алсу үзенчәлекле тормыш үзгә дип әйтсәк, матур итеп Миша теленә күчәбез. Чөнки ирен көтә. Иртән 6-дан китәләр алар бергәләшеп, Руслан күйәбез кичке 8-гә генә кайта. Ашырга әзерли. Аның да бик кулыннан ризыклар тәмле. Менә беләсезме, ул сер түгел. Кем өчен әзерлисең, ничек әзерлисең, яраткан кешеләрең өчен әзерләсәң, ризык тәмле була. Бөтен сер шунда. Шуңа күрә кызларыбызның кулларыннан ризыклар әйбәт. Балаларга менә әле, балаларга әйләтәсме, менә кул астына керә башладылармы? Асу бүлмәсендә, кухняда дип әйтәбез инде без. Башладылар. Олысы Әминә. Олысы Әминә. Икенче класста укый, әйтигәле без аны. Икенче класста укый. Бию белән шөгыльләнә. Профессиональ дәрәҗәдә. Профессиональ дәрәҗәдә, концертларда чыгыш ясый. Ну, Алсу гына, Алсу дигән. Әминә генә түгел, инде кичесе дә миңа пиццалар пешерергә булыша. Бүтән ингредиентларын миңа тизергә булыша. Менә. Әйе, улысына инде әйткәне дә юк. Менә дөрес тәрбия шул инде ул. Үзең белән эшләтеп, үстерсәң, анасын киләчәктә шулай кулларының бөтен эштә килер дип ышанасы килә. Хания апа. Менә монда тагын 2 без бит инде Малат. 4-нчесенә күчтек. Яшел булырга тиеш, бары тик шушындай яшел алма һәм аның янына алмадан соң кишер. Бик витаминлы салат та булырга. Әлбәттә, бу витаминлы салат. Безгә юл кешеләрне бигрәк тә шулай кирәк бит инде.
Так. Bizning indi urdak tezdan pishib jetam deb xabar solar bizga. Senga kerak hozir tovuq, shulmi? Tovuq kerak. Tovuqni olamiz, tovuqni ondan olirga kerak. Menga tovuq kerakmi? Suvindiramiz. Suvindirga kerak. Pishira boshlaymiz buni. Ayy, u pishira boshlaymiz. Aydagiz, ishlaganlar bu ishni. Ya bizning endi tovuq olindi. Ya shulpadan shulay shulpa hazır. Bu uxa için oshib qo'ysam yarim uni. Ayy. Ali Yasin. Nasıl salsın bulayga? Hozir biz uxaga barangi solamiz. Vaq etib, Vaqtini aytib. vaq ettirib Ayy, turadi. vaqtini aytib, ayy. Yaxshi. Hani yapaning bu vaqtda endi salati da hazır menimcha. Narsagina qoldi bunda, hani yapa? Ozgina qoldi. Ikkinchi mana yumurqa keshir ustine uvib soldim. Hozir tag'in ikkinchi qat mayonezni tizamiz. Tak. Hop, Yetami mayonezi? yite. Biz Neyse, endi ayyorga. nira Nasıl qoldi sening? dietическийroq salat bo'ladi bu. Anları biz barangidan so'ng gumba bilan so'g'anni qizdirib solamiz. Qizdirilgandan keyin. Bunda barısını zatasına qolgandir endi. Bu bitni hozir uzoq pishmay. Ayy. Barangisi pishib chiqsa, Ozgina burishni da qizdirib oldik. tak. Bitnisini de uzatamiz. Azrak bir 5-10 minut barangi pishgancha qaynab tursin. Pasta kerak meni. Ozgina. Bu tamashinlar. Ayy. Birazını tamashin. Ayy. Senin salatın deb olashaq bugun. Mening salat to'qliqli qarbiz degan salat. Mana hozir jaylar o'tdi. Noyabr ayında. Qarbiz. Jaylar o'tdi. Qarbizni sog'inamiz bitingda. Mana qish kuni, yangi yil kechasida qarbiz bo'lmasa-da biz ani mana shu salat bilan isga olirmiz. Menga qiziq, hali bizim bunday salat yasaganlari yo'q. Mana hozir yasab qo'yamiz. Bo'shliq qatlı salat malla. Yo'q, qatlı da yasab bo'lar, lekin mening balalarim bo'lg'ach, men tezroq ishlarga kerak, ansatroq, shunga ko'ra men ani qatlab ishlab turmayman. Biz balalarim bo'lg'ach, Balalarim, rahat yuragim. Shun ani kishi. Balalarım. Balalarim barını üzülüp turgan. Suyaksız balık gerek balalarıma, to'qliqli qarbiz gerek. Ey qizim, suyundiresin de indi balık qayıp. Kiyovlar bilan munosabat nechuk? Hani yapa? Ana Aliye'den sonra gerektir birinci. Çünkü Ayy, narsa sizlarni kiramayman. Uyga boraylik. Bunaqa bugun. Boraylik. Ayy. Barga. Endi birta, abi. Aniyim dey. Ay, молодец. Ulam deb aytaman men de albatta. O'zi anisi kibik mening de aniyim deb aytdi. Aytini de bir hurmat etadi. Bik yaratalar. Bunaqlarga yish. Men narsa bilan siz kiyov kelsa. birgina mezgil aytib olam, albatta tagi yorarga tirishib aytmayman. Men kiyovim ulam deb aytdim birinchi kundan bitni hurmat etib yaratam. Bizning o'z ora mana 9 yil endi bir-birimizga qirın qarashib tashlaganimiz yo'q. Bu mening uchun g'ururlik. Xudo taolam ko'z tegdirmasinlargina deb aytaman. Hozir endi mana Ruslan kiyov kelib qo'shildi. Yangi kiyov, yosh kiyov borliq aytdi. Ular do'stlashdilar, bek motor Allohga shukr. Ikki bajay. Bajay menda, xatlarlar endi. Ravshan gitiralarmi? Gitiralar. Ikki bajay. Yaxshi. Tak. Mening bu salatim hazır. Dostlar, bizim bugün tapşırıldı şunday mucize alımda tek bitirip kerak bizning bütün meseleler, bütün iş bittiz bara. Ko'z ochib yumgancha. Hani yapadan tag'in bir master-klass ulda bo'lsa beyli. Hani yapa o'zingiz anlatib bitasizmi narsa bilan? Bunda bu beyli men aytdim, bitin qabızib jibadik hali. Qabızim bilan. Qo'ynab turadi. Narsa bilan beyli? Do'stlarim bilan men boyman deb. Mana shulay Ufada Tatar jeri turunda aytmisha bo'ldiralmayman chunki Tatar qachilashamiz hali biz. Büyük ko'p yerlardan odatda Moskva, Samara, Ufa, Shilabi bütün yerdan qo'noqlar keladi. Birinchidan uyga keladilar, anlari kelib bayram konsert qorilar, konsertdan so'ng tag'inga uyga ya birer yangadan birer yerga boramiz endi. Bu bizning traditsiya 15 yil endi. Mana shunday bir. Mana shunday hozir Salavat ismli bir jigit bilan tanishdik. Hali yong'og'ina kelib qo'shilgan do'stlarimizning do'stlari bo'lib chiqdi. U menga jiberdi avul yumurqasi.
Ну, bir qaraganda gajep de, ikinci qaraganda olmayan qaymoqlar, yumurqalar, itler, qazılıqlar. Qaysı yaqtan bu? Ufa jigiti. Öfe. O'zi kirpishlar, zavodaning mana shulay desh karyerlari var. Bir qatı maqtadim indi Salat Harisovich. Bu g'ururlanuvim deb atalar. Şuşu yumurqa qaytqanda şaqtıyı vatılgan. Tiz qaytqan. Көз алдыгызга кетерек. Тик мен буларның теге янчылганнарын гына алдым да. Ятылганнарын гына алдым да ташларга авыр бит инде. Туттым да, камыр ясадым да, суыткычка тыгып койдум. Туңдыра турган жерине. Һәм әлбәттә bu кыш теле хәзер тизгенә пешереп алып дидем. Хания Фарфидан кыш теле ясау буенча, пешерү буенча мастер-класс дуслар, карагыз. Игътибар белән ничә күкәй, ничә йомырка монда? Беләсеңме, анда бит битнесе бергә бит инде. Әле минем морозильникта тагын бар. Туңдыргычта. Шуңа күрә алды әле димәк. Өйгә дә килеп. Аны рецепты кыскача гына менә бу камыр. Монда йомырка да он. Всё. Әзгенә туз, әзгенә шикәр. Шикәр кирәк түгел. Ну, беләсезме, сиргач мишәрләре, бенза мишәрләре татарлар шул хәтле алар уста, пешерергә шушы куш телләрен алар. Мөгаен сода да кушалардыр. Мин берәйбер дә кушмадым. Алиям кунакка килгәч, Әминәм Ясминәм белән тизгенә берничә мизгелдә монда безнең уклау. Бар. Габдулхай кая икән. Уклау кая. Габдулхай бай. Хания апа, әйдәгез Татар җыры фестивале хакында сөйләшик. Безнең директормен, сезне без ел саен әйтәбез. Татар эстрадасында, хатын-кыз җырчылар арасында бердән-бер теге әйтәр бит әле, тулы орденлы кавалер дип әндәйме? Әлхәмдулилlah. Монда инде тулы барслы кавалер дип атарга була. Кавалеристка. Кавалеристка инде атлар темасы булгач бүген. Ул алтын барсларыгызның бар икән кызыклы бер тарихы, бигрәк тә беренчесе белән бәйле. Иң беренчесе ул безнең брошка формасында. Иң беренче ул брошканы мин мотор итеп үземнең костюмыма тагып йөрдем. Әйе. Беләсезме, бу теге авылның исемен әйтмәсәм дә толерантрак булыр. Чөнки андагы минем дусларымның гаебе юк, аларның күңелләренә авыр булыр. Концерт костюм күлмәкләремне тезеп элеп куйдым да, әлбәттә без инде әзерләнәбез. Шул арада минем шушы ялтырабрак торган инде, аның бриллианты да бар, җәүһәре бар. Менә шулай юкка чыкты. Шуңа күрә инде менә мин Алмаскон Фәрит Фәгимовичтарга әйтәм, зинһар өчен шундый тагын бер алтын барысының иң беренчесен ясап бир. Бусын инде үзем түләп алам, югалтучы гаепле итиләтә. Димәк, ансы әлегә каядыр кемнеңдер коллекциясында хәзер бар. Музейын кемнеңдер. Ярар, булсын. Нәрсәсе төшкән икән, нишләтәсең инде? Бернишләп тә булмый бит. Бернишләп тә булмый. Быел Татар җыры фестивалендә менә инде хәзер анда сез номинантлар арасында, әлбәттә Татар җырында сез булачаксыз. Монда минем дә шигем юк инде, безнең халкыбызның тамашачыларының да шиге юк. Шулай да ниндирәк номинациядә булырсыз икән? Беренчедән Кайсысы быел мәктәптер икән? Әлхәмдулиллах, шөкер, Татар җырында үзегез әйткәнчә иң узак катнашучылар хатын-кыз арасыннан инде теге горурлык булсын, рәхмәт. Тамашачыларыбызга иң беренче чиратта халыкчан дигән әйбер бар. Аннары инде менә үзәгем өзелеп, бүген бит инде әниләр, бәбиләр дип өзелеп үстердем балаларымны. Үзем читтә йөрсәм дә үзебез бит Габдулхай белән балаларыбызны без тәрбияләдек дип саныйк инде. Әлхәмдулиллах, шөкер бүгенгә. Оныкларыбызда матур гына сыпханала. Балаларыма кагылышлы җырларым күп, әниемә кагылышлы җырларым күп. Менә шуларның бөтенесен бергә оешкан темалы җырларның берсе катнашса шушы Татар җырында мин бик бәхетле булыр идем. Баламның балалары. Әйе. Шул җырым. Әйтеп бетердең инде. Алла бирсә. Әйе. Алла Хания апа, берәр кушымтасын куплетын җырлап буламы? Исходу. Әлбәттә. Алия кызым, кушыласың инде. Әйе. Алия. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары, яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Диye килә. Шәп. Инде балаларыбызда менә оныкларда дип әйтик.
Bulaşa büyük talantlı bala büyük eğirgenim bildik. Muzikaga, şırga tarttılar mı? Bik matur. Biler idin mi sen jırşı bulgarın? Şimdi sen üzün bilen anlaşıldı. Ең ауыр сұрауларны бирәсеңләйін деп кайым. Ой. Әгәр сөйләсәм менә. Әни, мин әби кебек жырчы булам. Ша. Әби түгел дәвәни. Дәвәни. Үз теләге бу үзенең теләге булса Каршы килмәячәк. каршы килмәячәкмен. Ашы да әйтеп сөйләсәң менә. Әлбәттә сәләте булса гына. Сәләт. Әйе. Тәвә әйтеп тертеп. Әйе, тегеләй, булай тегендей, мондый гына җырчы булса юк. Кирәк түгел. Аларның Булса булсын, булмаса. Өткән булмады. Менә мин үзем ягымнан барыбер әйтмичә дәшмичә түзәл мин бит дигән шундый бар бит әле безнең Туфанага героинасында. Студиям бар. Әлхәмдулиллах, шөкер. Музыкантларым, аппаратураларым, алар минем оныкларым шушы юлдан китсә, әлбәттә алар бар. Эзләп бирәсе булмаячак хәзер. Алар үсүенә инде музыкантларның яшьләре үсеп торачаклар. Әмма студия, аппаратуралар булу ул зур әйбер. Бүгенге көндә. Мирасым бар. Кане әйдәгез без кыштөлен дип күрсәтик, безнең хәзер рекламага китер вакытыбыз җитә. Булат, сез генә пычак бирсәң миңа. Пычак. Пычактан да күп нәрсә. Иң кичкенә пычак сияхын япа. Рәхмәт. Иң кичкенәсе таптым. Мин шулай да соклангыч чарасын күрик әле. Күрик. Менә бит. Зарар юк. Ул барыбер матур кыштөлен минем әле үзенең мин күз алдында кыштөлен пешкәне юк. Аңа бер тапкырда пешкәне булмады. Менә шулай ябыштырдык. Булат, сиңа күрсәтәм, кызым, син дә кара дигән. Карактыр, кызым, карактыр. Алдык, берне кисеп алдык. Камырны юкайтып җәйдек. Калдыгы 1 миллиметр, 2 миллиметрдыр инде бу. 2 миллиметр шуның хәтле булмый инде. Иҗат кешесемен син дип әйттең. Мен математикадан сорау кирәк. Менә юри генә беренчесен күрсәтим әле. Монда хәзер мине Сиргәч татарлары күрсәләр, хәния дип көлмәсеннәр, чөнки берсендә шулай ашык. Менә күрәсез? Менә ни аның. Чыкты. Сәлам карагыз дуслар. Күрсәтим әле. Кара, бу инде булды бит инде. Әйе, менә шуңа күрә аңа инде менә моны хәтле май салдык, майы күп булар. Әйләндереп тора кирәк, каты кызарып китә хәзер. Шуңа күрә куш телен 2 кеше пешерү уңайлырак. Сән үзем булышам менә шулаймы? Әйе. Менә бу соутка сала барабыз. Всё. Мөмкин булыр. Майы саргысын өченме? Әйе. Кайсы әзер булды инде? Булды, әзер алар. Әзерме? Вот менә кызыллар. Әзер. Бит аны әйләндердем. Җәмәгать, мин дә бер исәп куйдым гомеремдә. Тизрәк. Достар, барлык ризыклар диярлеген дип чыкты. Аларга хәзер дегустация сара кирәк. Дегустатор алла бирсә бүген үзем булачакмын. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Достар, тәмле көрәшебез ахырына якынлашты. Монда инде хәзер безгә бәйрәм шатабында, мин бәйрәмче дип әйтәм, бүгенге тапшырыбыз безнең әниләр бәйрәменә багышланган. Кап-карага кирәктер. Мин үзем дегустация ясыйм. Мин күреп күзәтеп тордым барысын чик әзерләнгәне. Бүген уйлый күрмәгез, мин бәя бирәм дип тегә сезне ярыштырам дип ярыш булмаячак. Алия, син миңа салатына менә бер өлешен алып бирсәң, мин синең Ухадан башлыйсым килә. Нишләптер менә бүген минем Ани апа. Әйе. Бүгенге дегустацияны Ухадан башлыйсы килә. Ул шулай искиткеч күренә. Ул татарча, кытайча, пекинча үрдәк, ләкин Уха беренче аш. Уха башланылырга тиеш. Шулай бик тәмлегә ашаган. Яңа әйтеп калып карыйбыз. Мин үзләйм әйтәм хәзер. Ани апа. Булган бу бурычлары да урынында, тузы да урынында, барысы да урынында. Менің қызым бишле. Мақтанырға тағым бір жай болды. Бишле, мен инде салатында бір өлешеңне калып карыйм, тавыклы булган җирен без инде иратлар ит яратабыз. Үзегез гомумән менә әниләр бәйрәмен билгеләп үтәсезме, җыелып, табын белән. Традиция бар бәйрәм итү. 8 марттан кала бу айрым әниләр бәйрәме. Менә ноябрьдә. Ноябрьдә без әниләр бәйрәмен әниләр гастрольдә булмасалар килеп котлыйбыз инде. Әлбәттә. Беренчедән мин нәрсә әйтим, менә тагын безнең битендә булат гастрольләргә бәйле вакыт. Без һәр бәйрәмне, әлхәмдулиллах, шөкер, мин кодагыйларыма рәхмәт әйтәсем килә. Бергәләшеп әзерлибез. Безнең кодагый бик тәмле әзерли әле, кулыннан гел тама. Уста әзерли. Инде мин кайткач, гади генә әйтеп
Üstlerini kudağıylardan mol, aliyemden biz de əzirləb alabız. Qaycirlərin kesip bir mi? Ay, Ganyapa, mine bir Bir- öleşkine başta salat. Salat başta. Salatның ismi Beyrem diye ataldı. Beyrem Bayramov Bulatqa Beyrem salatların kesip Bir öleşkine bir ay kap kararlık. Ay. Ali üzerinde kap karamalar üzerinde bilirler. Çünkü o- Seni salat isitkeş. Bu karpuz diye ataldı. Görüp durasız dostlar forması boyunca. Bismillahirrahmanirrahim. Tutuklu, Baylı. Bay karpuz. Özgene maktalırdık. Yapa tak bismillahirrahmanirrahim. Bütün eybiri tekirsen din harcın. Anlaşıla mı? Bik sol. Hayır. Bik yumuşak. Tuktisi gelmeyin. Şimdi yaratam degustatorluk için. O işin eybet. Şöyle en kötü buldu benim resmimle bu urdak. Muka hem urdak, birinci hem ikinci aş. Bıçak ile koyup Uzun koyup koyalım. koymam. Aha, at, tak, bana bir bıttı buldu benim. Bulay. Hani pa yok, şöyle de minanı itin kisi balam. Bu bikni kuşken aşağıdan. Kurunut tıra. Bu bilen ne yarayım ya? Bu da yok. Kol bilen, urdaklı kol bilen indi. Tuzu var mı, buruşu var mı? Ay. Ballı urdak. Hani yapa, aferin. Bunda bilmeyeyim sizge hazır Tataristan'ın pahalı kuşakçısı ismini versene bala. Bu urdak işin geldi. Bu urdak işin de big demle, big suslu. Urdak yanında pişken eybirlerin anları. Utken belenglerde pişken kurup duram indi anın gümbesi de. Varsa o jirine işken. Şöyle de tağın bir rizıkkına upkelep kaladı eğer de aşamasam. Eyde güzeli. Bir kırıyınına. Bu şimdi Orada olsa. şey işkende. Şey işkende bittemli rizık. Şolay bizim tüp Tatar rizığı mine bu ayrım. Barsa jirine işken. Barsa da pişken hep o zikizde o zikizinde. Önce kötüp durmadım etkeninde. Ha? Şunday temli barsa 5 plus bilen koyurluk bunda ayırıp birinci teyte bulmay. Her birimizin öz rizıkları, öz türlü rizıkları barsa yerine işitken şuna göre bizning yaratgan sponsorumuzdan sizge birinci şiratda vaqt tap kelgani için rahmetler aytib. Şunday rizıklar bilen bizni siylagani için tağın bir qadar rahmet aytib. Bu bulaklarını topşırabız sizge. Men xatır ismi aytgan edim. Kukmara Metal Zavodi aşık etsen Raşem Gaytul bizim general sponsorumuz deyip. Şamta general sponsorumuz ama rahmetlerini şulay bildirtemiz. Kukmara Saudiya markası vaqt bilen sınalgan Saud Saba Germaniya texnologiyasi boyunca o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. O'ng'aylashi mana internet bor deysiz, egizdaymi? Kabiting ishlar bor. Internet kilit aşağıda alırlar mümkün ana. Hem sımga yana deb aytamiz endi bu yangilik Kukmara mermer islikli innovatsion Saud Sabalar taqdim etadi. Bunda yuqori texnologik islik sizning Saud Sabag'ingizning tashqi qiyofatini bizab, ana ish tartuvini yengillashtiradi ham sizga tog'i da yaxshiroq kulinar shedevrlar yasarga yordam etadi. Kastrul tava ham shunlarni Kukmara kolleksiyasidan tabarsiz ham endi taba har bir aning produksiyasida ul taba bo'lami, kastrul bilan ostida firmaning Kukmara deb yozilgan logotip bo'lar. Ishqani yapashimiz sizdan. Zo'r rahmatlar bu istelikli bo'lak ham bu bo'lak sizga xizmat etsin deb topshiramiz tabalarni. Ham albatta bizga bu sharafni Oliyaga zo'r rahmatlarni aytib topshiramiz. Shunday kulinar shedevrlaringiz bilan yaqinlaringizni bir-biringizni suyundirib turarga yozsin sizga. Təmli görəş, təmli kengaş bulub, kengaşləşib bir-birimizni yaratgan kişilərimizni sıylaşıb yaşarga nasib bolsun. Hörmətli ənilərimiz, özümüzün balalarımızı, onuklarımızı türlü yoqdan da tərbiyəli etib üstürürge nasip bolsa idi. Amin. Amin. Big zo'r rahmat. Anilaringizga ko'p salom, hammangizning da anilar bayrami bilan tabrik etib, bugunga tamli kurash bilan sog' bo'lashamiz. Sog' bo'lasiz. Paka.